Казан үзәге. Зәйни Султан урамындагы күп фатирлы йорт ишек алдына янгын сүндерү машинасы ашыга. Монда шлагбаум янында тәүлек буе каравылчы тора. Димәк, янгын сүндерүчеләр дә, ашыгыч ярдәм табиблары да җайлыгына узачак. Бу шлагбаум белән без хәл иттек уже 2006 году. Бергә җыелышып, охранниклар, это очень даже полезно. Любой вакытта пожар булырга может иде. Монсы шул ук урамдагы башка ишек алды. Монда шлагбаум янында кеше юк, әмма янгын сүндерү машинасы килгәч, ул күтәрелде. Коткаручыларны күреп, шлагбаумны кемдер фатирыннан ашкан күрәсең. Әмма төн уртасында шулай тиз генә ачучы булыр микән? Өченче ишек алдына киләбез. Менә бу ноктадагы шлагбаум янында сакчы юк, димәк, янгын сүндерүчеләр вакытны югалта һәм шлагбаумны ача алмый. Инде менә хәзер без күргәнчә алар бирегә килгәннән соң 6 минут вакыт узды. Үч ишек алды, өчесендә өч төрле хәл. Ярый әле бүген коткаручылар чын янгынга ашыкмый. Алар хәлне безгә күрсәтү өчен чыкты. Ут күз булса, шушындый ачылмаган шлагбаумнар чын фаҗигагә сәбәпче булырга мөмкин. Узган ел ахырында Новосибирскида ябык шлагбаум аркасында янгында кеше үлә. 1 гыйнвардан Россиядә яңа кагыйдә кертелде. Ишек алдына керү юлында торучы шлагбаум һәм капкалар хәрәкәткә киртә тудырмаска, ягъни ике төрле булырга тиеш. Система противопожарной защиты в случае пожара должна... Шлагбаум капкалар сигнализациягә тоташкан булырга һәм янгын чыккан очракта үзләре ачылырга тиеш. Шулай ук алар янында тәүлек буе сакта торучыны билгеләргә һәм шлагбаум капкаларны ачуны ул хезмәткәрләргә йөкләргә мөмкин. Ябык шлагбаум һәм капка аркасында коткаручылар фаҗига урынына соңга калса, хәзер идарәче компаниягә 200 мең сум штраф сала алалар. Үлүчеләр булган очракта җинаять эштә ачарга мөмкиннәр. Яңа кагыйдәләр гамәлгә кергәнче янгын сүндерүчеләр шлагбаумны кеше гомеренә куркыныч янаган очракта гына вата ала иде. Еш кына коткаручыларга үз бурычын үтәргә тротуарларга куелган җиңел машиналар да комачаулый. 2016 елда Казанның Пушкин урамындагы йортта да шундый хәл булды. Янгын сүндерүчеләр машиналарны уза алмый. Те, кто малообеспечен, аз керемле гаиләләр һаман да идәндә якларга мәҗбүр, чөнки җиһаз алырга мөмкинлекләре юк. Янгын зыян салмаган кешеләрне су басты, чөнки ут белән 12 сәгать көрәштеләр. Янгын сүндерүчеләр күп фатирлы йортларда яшәүчеләрне шлагбаум һәм капкаларын яңа таләпләргә туры китерергә чакыра. Аларны ватып керүләрен, димәк, фаҗига килеп чыгуын көтеп тормагыз. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.